Иманлы кешене иртәме соңмы сукмак мәчеткә илтә. Апас якташлык җәмгыяте вәкилләре быел ачылган Ол таң мәчетенә сәяхәт оештырды. Иман йортыннан Мөршидә Җихан репортажы. Габдрахим Утызимәни исемендәге Алтаң мәчете үзәктән читтәрәк булгач, барып, күреп, танышып китсеннәр өчен Апас якташлык җәмгыяте вәкилләре Иман йортында очрашу оештырды. Җырчы Илсур Сафин өчен әлеге мәчет аеруча кадерле. Шимбә сайын улым белән мәчет яннан ерак түгел чаңгы шуабыз безнең күз алдында төзелде дип уртаклашты. Килдек, экскурсияга, рәхәтләнеп йөрибез, фотоларга төшәбез. Бер-беребезне ничек дип әйтим инде, менә дини яктан тагында сынап карыйбыз. Аллага шөкер, Казаныбыз, Татарстаныбыз чәчәк ата. Ул инде әгәр дә ул бит татар халкында нәрсә дип әйтелә. Әгәр дә без телебезне саклыйсыбыз килсәк, динебез булсын. Шулай ук гореф-гадәтләребез булсын. Менә шул вакытта безнең белемебез булсын. Менә шул вакытта гына без көчле татар халкы булып калабыз. Бу җәһәттән Татарстан күләмендә якташлык җәмгыятьләренең дә эше аеруча саллы. Апас якташлык җәмгыяте дә халкыбызның милли мәдәният һәм дин сагында үз төбәкләреннән чыккан күренекле якташлар исемнәрен мәңгеләштерү, иман йортлары эшчәнлеген үстерү дисеңме, барысында да катнашып, кайбер чараларны башлап йөриләр. Һәм ул эшчәнлек инде 30 ел дәвамында башкарыла. 27 октябрь көнне без үзебезнең 30 еллыгыбызны үткәреп җибәрдек. Әлхәмдүлилләһ шөкер, бик матур булды. Шара үткәрдек. Якташларыбыз да килгәннәр иде. Инде менә бүген үзебезнең якташыбыз, Иске Әнәле авылыннан чыккан Ирек хәзрәтне монда имам шушы мәчеттә, шушында килдек. Дуа кылырга дип, әлхәмдүлилләһ шөкер. Якташлары Алтаң мәчете имам хатибына Апас мәчетләренә багышланган китап бүләк итте. Китапның үз авылы Иске Энәлегә багышланган битен ачкач, туган йортка кайткан кебек булдым ди Ирек хәзрәт. Без менә Наил абый белән бергә, Аллаһ Тәгалә разый булсын, Апас якташлары әйдәле җыйып алыйк әле, мәчетебезне күрсәтеп алыйк әле, нинди күркәмле матур мәчет дип күрсәтик дип. Без шундый ният белән җыйдык безнең кардәшләребезне, якташларыбызны. Казанда менә 87 мәчет бар. Менә иң зур мәчет Кул Шәриф булса, икенче зур мәчет безнең менә бу Алтан исемендәге Габдрахим Утызимәни мәчете. Мәчет бинасындагы сәяхәт вакытында Ирек хәзрәт якташларын вәгазьләп тә алды. Беренчел дини белем алу өчен махсус сыйныфлар белән дә таныштырды. Апас якташлык җәмгыятенең мәчет белән берлектә киләчәктә дини чаралар оештыру нияте дә бар. Уйлыйм инде шундый планнар да килер, Алла бирсә, Алла теләсә, безнең үзебезнең якташлар да шул өлкәләрдә йөрүчеләрдә бик күп, аларның да может ниятләре булыр. Менә шул бүгенге чарада без инде шуның турында киңәшергә дә, алда көндә ниндирәк эшләр, ниндирәк максатлар белән эшләп яшәргә дип. Ислам динендә һәр гамәл нияткә карап бәяләнә. Апас якташлык җәмгыятенең изге нияте чынга ашар дип өметләник. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.